İkinci өлеш. Психик энергияға ия болу. Ішкі күшке ия болу сылы. Тұрмышығызны неше етіп құрырға тілейсіз, шулай етіп құрырға мүмкін болу турында әйткен едігінде. Бүгін сіздің нәрсәгіз бар, барсы да уй фикірлеріңіздің нәтижесі. Икенші түрлі әйткәндә, аңлы рәвештәме, аңсызмы? Мұннан 10 еллар элек, 1 ел, 1 ай, 1 атна яки 1 көнлек нәрсә уйлагансыз, шуңа иясез. Сіз хәзерге вакытта ошбу китапны тыңлыйсыз. Сіз аны сатып алырга уйлагансыз. Озак уйлагансызмы, түгелме, ансы мөһим түгел. Һәм сіз аны сатып алгансыз. Сіз яңа фатирга күчәргә уйлагансыз, һәм күчкәнсез. Сіз ялгыз калудан курыккансыз, һәм сіз ялгыз яки куркасыз. Әгәр уй фикерләрегезне үзгәртмәсәгез, ялгыз калу ихтималлыгы бар. Бер-берсенә охшаш нәрсәләр үзара тартыла. Сез тормышыгызны теләсә кайсы вакытта үзгәртә аласыз. Уй фикерләрегезне генә үзгәртергә кирәк. Тормышыгызны нәкъ шушы мизгелдә үзгәртә башларга мөмкин. Күпмедер вакыттан соң, бәлки бик тиз арада сез яңа уй фикерләрегезнең чынбарлыктагы нәтиҗәсендә күрерсез. Әгәр бер нинди үзгәреш тә юк икән, димәк, кайдадыр эчке аңда үзгәрешләргә каршылык киртә ята. Сез тормышыгызга аны кертергә теләмисез. Үзегездә казыныгыз. Һәм сез яңа чынбарлыкка каршы торучы киртәне табарсыз. Бер ир-егет иске машинасын сатып, яңа машина алырга ниятләде. Искесендә 15 ел йөргән иде инде. Ул 3-5 яллыкны алырга булды. Ләкин ничек кенә тырышмасын, ул машиналы акча таба алмый дәде. Һәм көннәрдән бер көнне ул яңа машина сатып алырга нәрсәдер комачалавын аңлады. Төрле яклап уйлап карагач, аңлады. Ул бит искене искегә алыштырырга тели икән. Иске машинасының двигателе һәм кайбер башка өлешләре яңа диярлек. 2 ел элек кенә алыштырган иде. Машинаның корпусы гына иске. Айырма тышкы кыяфәттә генә булып чыкты, түгелме соң? Һәм ул үзенең машинасының да яңа булуын аңлады. Аңа башка бер нәрсә дә кирәк түгел иде инде. Бу яңа чынбарлыкны кабул итү дип аталады инде. Эчке көчкә ия булу сылы. Психик энергия белән тәгаен эшләү дигән сүз ул. Ул ысул көнчыгышта, аерым алганда Тибетта барлыкка килгән. Тибет исә кеше мөмкинлекләре турындагы белемнәрне һәм уй ярдәмендә эшләү ысуллары белән дан тота. 50нче еллар ахырында Тибетны кытайлар яулап алгач, монастырдагы ламалар дөнья гизәргә, белемнәрен дөнья буйлап таратырга чыгып китә. Бу ысул уйларны үзгәртергә һәм иске калыпларны кысрыклап чыгару өчен аларны энергия белән тутырырга өйрәтә. Уйларыгызны үзгәртергә өйрәнсәгез, сез чын тормышка, ачкычка ия булырсыз. Тормышта сезнең бу ысулга мөрәҗәгать иткәнегез бар инде. Һәр кайсыбыз проблемаларын хәл иткәндә теге яки бу дәрәҗә шушы ысулны кулланганы бар. Ләкин без аны интуиция, эчке сиземләү
ярдәмендә генә куллана килдек. Бу ысулны тасвирлаганда үзегез дә моңа төшенерсез. Хәзер инде бу ысулны аңлы рәвештә, психик энергияны бөтен куәтенә кулланыр вакыт җитте. Эчке көчкә ия булу ысулы турында турыдан-турыда сөйли башлар алдыннан курку сүзенә яна бер тукталып алыйк. Кайберәүләр, бигрәк тә ир-атлар, курку сүзен тынгысызлык, хафиф, ышану сүзләренә алыштыруны күп керә. Ахыр чиктә бу сүз уйнату гына, проблемадан качарга тырышу. Тирәнгә китеп казына башласак, без барыбер шушы нигез төшенчәгә кайтып калабыз. Исән калуга кагылышлы куркулар, мул тормышта яшәү өчен куркулар һәм башкалар. Проблеманы үз исеме белән атаудан курыкмагыз. Бу эшне җиңеләйтә генә. Уй белән эшләү процессы 2 этапка бүленә. Беренче, куркуларыбыз өстендә эш. Тормышыгызның кайсы өлкәсендә үзгәрешләр телисез? Шул өлкәдәге куркуларны казып чыгарып, аларны нейтральләштерү. Икенче, уйны физик планда материальләштерү. Куркулар өстендә эш. Үз-үзебез белән эшкә диалогта без курку сүзен сирәк кулланабыз. Еш кына куркулар үзләре турында билгеле бер уйлар, үзебезгә әйләнә-тирә дөньяга карата бәя яки алга бармас өчен уйлап чыгарылган сәбәп буларак хәбәр итә. Башта кагыйдә буларак зорлану, гаепләү, ниндидер эзлексез уйлар рәвешендә акыл акланып йөри. Әгәр әлеге аклануны туктатып, җитди рәвештә булар артында нәрсә тору белән кызыксынсагыз, сез куркуларыгызга ишара ясый торган уйны ачыкларсыз. Моны океандагы туман белән капланган боз тау белән чагыштырырга мөмкин. Туманны тараткан очракта боз тауының өстәге өлеше ачыла. Бу уй. Ләкин төп курку аска яшерелгән. Эшке аңга ук. Үзегезне борчып тора торган уй аша сез төп куркуларыгызның берсен билгели аласыз. Аны ни өчен һәм ничек була әгәр дигән сораулар белән дә ачыклый аласыз һәм аның өстендә шушы ысулны кулланып эшли башларга була. Эшке көчкә ия булу ысулы ярдәмендә сез янәсе боз тауының өске өлешен кисеп төшерәсез. Алга таба куркуның эшке аңда урнашкан чираттагы өлеше өскә калкачак. Шулай итеп сез аның нигезенә үк якынаячаксыз. Куркудан котылу өчен көч куярга кирәк. Ләкин бу сезне бер дә куркытмасын. Нәтиҗәсе сез көткәннән дә яхшырак булачак. Ышаныгыз миңа. Куркуда аңа бәйле хәл вакыйгалар да сезнең тормыштан бөтенләйгә юкка чыгачак. Шикләүче инанулар безнең бу дөньяда кыласы гамәлләребезгә аяк чалучы уйлар. Чынлыкта алар шул ук булык куркуларыбызда инде. Андый уйлар һәммәбезгә дә хас. Алар безнең өчен читлек кебек. Без шул читлек эчендә утырабыз. Әгәр сез үзегездә бер нинди дә курку юк дип расларга тырышасыз икән, бу сезнең камил булуыгыз турында сөйләми. Бары тик үзегезгә тирәнрәк карарга гына кирәк. Бу бик көчле тузак. Күзеңне йомасың да, барысы да яхшы дип тәкрарлыйсың. Булай сез проблемаларыгызны хәл итүгә таба юлыгызны гына кисәсез. Алда әйткәнчә, без үзебезне балачакта программалаштырабыз. Без үзебезнең уй фикерләребезне әти-әниләребез, мәктәп, әйләнә-тирә, дин йогынтысында калып касалабыз. Буларның барысы да безнең дөньяга карашыбызны формалаштыра. Әйдәгез, уйларыбызның ничек формалашуын карап карыйк. Мәсәлән, сез даими рәвештә акча кытлык булган гаиләдә үскәнсез ди. Сезгә һаман да акча җитми. Әгәр сез коммуналь фатирда үскәнсез икән, кагыйдә буларак сез һаман да шундый фатирда яшисез.
Сез бала вакытта әти-әниләрегез аерылышкан икән, сез дә аерылышу юлын эзлисез яки аерылышкансыз инде. Әгәр кызның әтисе эшә торган булган икән, аның ире дә эшәргә яратучан була. Балачак образлары гаиләдәге мөнәсәбәтләргә аеруча көчле тәэсир итә. Әгәр хатын-кыз иреннән көчлерәк икән, ул котылгысыз рәвештә ирен дә әтисенең әнисенә карата мөнәсәбәтен кабатларга мәҗбүр итә. Бу ни бары вакыт эше генә. Иртәме соңмы уй материальләшә. Һәм монда берни дә эшләп булмый. Ләкин моннан котылу өчен без уй кануннарын танырга тиеш. Уйлар өстендә эш алып барганда гына без тормышыбызны үзебез күрәсе килгәнчә итеп кора алачакбыз. Балачак тәҗрибәсе безнең күзәнәк хәтеренә сеңеп кала. Һәм без дә әти-әниләребезнең яшәү рәвешен кабатлый башлыйбыз. Өлкәнәйгән сайын без котылгысыз рәвештә үзебезнең балачак мөхитенең моделен корабыз. Кешенең беренче елларында аның булачак тормышын билгели торган ачкычлар яшерелгән була. Бары тик ният белән теләк кенә кешенең тормышын үзгәртергә сәләтле. Американнарның аяк кием чистартучыдан миллионерга әйләнү турындагы хыялының нигезе бик төгәл. Бу хыялларын тормышка ашырган кешеләр чын-чынлап хәерчелек кармасын җимергәннәр. Аларның бу теләге шул кадәр көчле булган ки, алар балачакта алган программаларын үзгәртеп, яңа уй формалары тудырган һәм хәерчелектән чыккан. Уй шулай эшли. Минем сезгә соравым бар. Әгәр сезнең бөтен карашларыгыз да диярлек әти-әниләрегез социумның уй-фикерләрен сеңдереп, балачакта формалашкан икән, ул чагында сез үзегез нинди? Сезнең чын йөзегез нинди? Гаиләгездә сезгә билгеле бер карма итеп салынган гамәлне кем кылуы әһәмиятле түгел. Ихластан тормышыгызны үзгәртергә телисез икән, сез аны теләсә кайсы вакытта үзгәртә аласыз. Бары тик хәл вакыйгаларны күреп, мин моннан нәрсә аңлап калырга тиеш дигән сорауны гына бирәсе. Һәм җавап киләчәк. Иртәме соңмы барыбер киләчәк. Соравыгызга җавап эзләгез. Сезгә ошамый торган хәл вакыйга башка кабатланмасын өчен барысын да эшләгез. Кайчак йомшак була белергә, буйсынырга туры киләчәк. Исегезгә төшерәм. Бу сез аласы сабак. Проблема теләсә кайсы мизгелдә хәл ителергә мөмкин. Ачык булыгыз һәм ышаныгыз. Безнең тормышка йогынты ясый торган инануларны формалаштыра торган өлкәләр күп. Инануларыгызның кайсы өлкәгә каравын ачыкларга тәкъдим итәм. Шәхси җаваплылык, үз-үзеңә бәя бирү, җиһан, уңай мөнәсәбәт, үзгәрешләр. Бу темалар арасындагы чикләр шартлы рәвештә генә билгеләнә. Һәм бер үк инануны бер юлы берничә өлкәдә карарга мөмкин. Үзгәрешләр параллель рәвештә берничә юнәлештә барырга тиеш.